Qobatdan esenmisiz deb salamlayman sizni men Yuliya Zarga. Yoshlik tovushi rezidentlari bu atnada bizni narsa bilan suyundirir. Topshiruv borishida borinda oshiqlarmiz. Ketdik. Aldağı jetishimiz bilan sovg'ulashir vaqt kelib jetdi. Aydagiz klipin esga tushirib uzayq. Onlar yaxşı bulub balları, Turayudan kişi bulub haruları, Beni jitseler yüreğine xendicer kadar, Onlar yılamışa balları. Qizil kalam hazır. Demak, premyerani birida kutamiz. Biz uçraşkan bu minuta tongda atmagan idi. Bir minutka bu dünyada biz baqitli bar idik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir minutka bu dünyada biz baqitli bar idik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir minutda ko'zlarimiz uchrashib tanishdilar. Bir-birsidan ayrilolmay yaratib qavishdilar. Bir minutga bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Biz baqitli bar edik. Bir minutun qovuşuvi mangilik bo'lsin edi. Yuraklarida umrlikka naqada to'lsin edi. Bir minutga bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir minutga bu dunyoda biz baqitli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Suyib to'ymashar edik. Yaratam seni suyganim. Yo'q, bu mening muhabbat anglatmasi tugul. Bu Ilnur Luqmanning jiri. Yosh yulduzimiz shin talant egasi. Bu jiri ayirusha ko'nglimga xush keldi. Tomoshachilarimiz da mening bilan kelishami? Aydagiz oshiqlik.
Сөюемне, син күрмисең күзләремне, йөрәктәге хисләремне, тыңламыйсың сүзләремне. Яратам сине сөйгәнем, бердән берем бәләкәшем, төннәрен карап йолдызга, кушам аңа синең исемен. Хыялларда синең белән, төшләремдә синең белән, бу дөньяның матурлыгын күрәм тик синең белән. Хыялларда синең белән, төшләремдә синең белән, бу дөньяның матурлыгын күрәм тик синең белән. Йөрәгеңә башкыч табып, сөюемне синдә табып, мәхәббәтнең бөеклегенә яшәргә дә куанып. Сине генә мин яратам, синсез мин яши алмам. Өметемнән өзелмим, ярдәм ит миңа Аллам. Хыялларда синең белән, төшләремдә синең белән, бу дөньяның матурлыгын күрәм тик синең белән. Хыялларда синең белән, төшләремдә синең белән, бу дөньяның матурлыгын күрәм тик синең белән. Күзләрем сине сагына, йөрәгем сине көтә, җаным бәгърем бәләкәшем, мәхәббәтем синсез үлә. Күзләрем сине сагына, йөрәгем сине көтә, җаным бәгърем бәләкәшем, мәхәббәтем синсез үлә. Яратам, яратам. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Sirlerimni solam suga, әллә ни килә уйга, сине уйлап миндә менә серләшмен тулган ойга. Сулар ага, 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 агам су юлын таба, каршы йөзеп агамнарга
Agımınarga yollarım sine tabar Karşı yüzük agımınarga yollarım sine tabar Чулпан Билданова ялларын ничек үткәрә икән дигән сорау борчый икән, димәк тыңлагыз. Авыл буыннарында кышка әзерләнә. Әйе, пешән җыя. Ял иткән арада үзенә фотосессия оештыра. Шулай ук күптән түгел генә тормыш иптәшенең туган көне булып узган. Һәм Чулпан бик матур котлау сүзләре белән үзенең аккаунтында фотосурәт урнаштырган. Turmuş yemli birge şoqtagına, birge şoqta dünya tügerek. Şul vaqtda biring bala bulsa, biring bulama tur kübelek. Minimde bitile havalarda, kübelekler gibi koşasın. Yaratamın seni gene deyip, жылы иннәреңнен кошасың. Минемдә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебе кошасың. Яратамын сине генә диеп, жылы иннәреңнен кошасың. Менә шулай гомер буйларына кулсаң иде җырлап күбәләк. Көнең матур, төнең тыныч үтәр, яшәгәндә генә бергәләп. Минемдә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебе кошасың. Яратамын сине генә диеп, жылы иннәреңнен кошасың. Минемдә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебе кошасың. Яратамын сине генә диеп, жылы иннәреңнен кошасың. Минемдә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебе кошасың. Яратамын сине генә диеп, жылы иннәреңнен кошасың. Минемдә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебе кошасың. Яратамын сине генә диеп, жылы иннәреңнен кошасың. Яратамын сине генә диеп, жылы иннәреңнен кошасың. Көндә бәйрәм, көндә туй. Газинур Халимов кабаттан яңа мәҗлесне гөрләтеп үткәргән. Ә бүген ул безнең хит парадыбызны дөрләтә. Лаеклы җырчы, лаеклы позиция. Кайтам әле авылыма, анда шымыр тисләре. Һич кенә дә истән чыкмый, җәйге авыл
kişileri Şeygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şeygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şu avul kişileri Yürür idim uğramında Dalyan garmon oynatıp Yoklap yatkan avılımının Yaşın kartın uyatıp Jaygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Devgi yarım kure kalasam Aşar idim yüreğim Uyanıma alıp nazılap Birir idim bülegim Şeygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şeygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Düşsem eğer su boyuna Gülge kormak salırmın Yıllar yuğan sabı şakının Belki izin tabarmın Jaygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişileri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şu avul kişileri Диана Халитова контакт шилтәрендә бик матур егет белән фотосурәт урнаштырган. Әллә җырчыбызның йөрәген яулаганнар, әллә ул аның бары тик классташы гына. Җырчыбыз бу фотосурәтне комментарийларсыз калдырырга булган. Якын кешемә тиемнән
Canlı bulğanыңa hürmetli sine her kim Sen benim üçün әдием Ең зур tərəf dünyada Бақытлы бул, сәламәт бул Минем теләгем сиңа Сен benim üçün әдием Ең зур tərəf dünyada Бақытлы бул, сәламәт бул Минем теләгем сиңа Бақытлы бул, сәламәт бул Минем теләгем сиңа Мирабель Сакаева Татарстаныбыз белән генә тукталып калмаган. Ул Башкортстан Республикасында яуларга керешкән. Җырчыбыз төрле тапшыларда катнаша һәм үзе белән якынрак таныштыра. Әгәр сезнең дә Мирабельнең ничек сәнгать юлына килеп кергәнен беләсегез килсә, аның Instagram аккаунтына күз салыгыз. Gaziz canım deyip, günelime deyip Deşesin bit mina singine Yüreğime tulup, sihri bir nur bulup Gözlerinden bakıp tügüle Sinen şanasıma, har bir suluşuna Sinen bilen gile olası Kişin gözüm yaman Tanlarda uyanıp inlerine başım salasın Sine şanasıma har bir suluşuna Sinen bilen gile olası Kişin gözüm yamuk Tanlarda uyanıp inlerine başım salasın Sinen başka şiitler, yüreğimde büyükler Görüp köpmek gitti buralım Tiksingine büten hayalarda yürken Yanlarına uşam tavralım Sinen şanasıma, har bir suluşuna Sinen bilen gile olası Kişin gözüm yamak Tanlarda uyanıp inlerine başım salasın Sine şanasıma har bir suluşuna Sinen bilen gile olası Kişin gözüm yamak Tanlarda uyanıp inlerine başım salasın
Ялыгызны ничек үткәрергә белмисезме? Ринаш Шигапов аккаунтына кереп карасагыз, бәлки сез дә үзегезгә файдалы киңәшләр табырсыз. Җырчыбыз мәсәлән туганнары белән бассейнда кыйнырга ярата. Бассейн уртасында тәмле ризыклар өчен өстәл дә оештырылган. Бу фотосурәт астында уңай гына түгел, тискәре комментарий язучылары да табылган. Җырчыбызда әлегә менә шундый яңалыклар. Хәзер клибына күчәбез. Enkeylerinin güleş yüzlerinde ol sultan nurları şoğula balam bağırı deyip ündeşüve şişme jırı bulup oğula Geylerge uzun ömür dilik ok bəxtlər birgə otlasın geylerge uzun ömür dilik ok bəxtlər birgə otlasın Enkeylerinin uzun tılımları dolğun jiller ise şoyqala şeşlerini de talirden keleri sihri mumlu güler şıvara Hasretlerden uksi kaynar göz yaşları dammasın bala koyun halin nişik deyip yürekleri erinip yanmasın
Миләүша Рамазанова үзен төрле өлкәләрдә сынап карый. Әллә күптән түгел генә күлмәкләрне прокатка биреп тору белән шөгыльләнә башлаган. Барлык ассортиментны Instagram аккаунтында күрергә була. Сез кереп карый торыгыз, ә мин аңа лаеклы урынны тапшырам. Шүкір итеп туймыйм Аллаһыма, рәхмәт укыйм язган язмышка. Мәхәббәттән ләззәт алып яшим, матур төсләр кертеп тормышка. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Газиз улым балам бағылман, безгә бүләк булып килдең җиргә, бәхетендә бирче бер Аллам. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти-әни булу шатлыгыннан, дулкынлана йөрәк тибеше. Туган илнең тугры улы булып, әтиеңә булсаң зур терәк. Туры юлдан атла, изгелек кыл, әниеңнән балам шул теләк. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти-әни булу шатлыгыннан, дулкынлана йөрәк тибеше. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти-әни булу шатлыгыннан, дулкынлана йөрәк тибеше. Әти-әни булу шатлыгыннан, дулкынлана йөрәк тибеше. Дулкынлана йөрәк тибеше. Ул бу атнада җиңүче, ул финалист, ул беренче баскыч иясе. Тапшыруыбызны искә алгач, исемен дә ачыкларбыз. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Яратам сине сөйгәнем, бердән берем бәләкәшем. Төннәрен карап йолдызга, кушам аңа синең исемен. Сулар ага, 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 агамы су юлын таба. Каршы йөзеп, агамынарга юлларым сиңа таба. Минем дә бит килә
Seni dertlendirip uyatadır hislerimi şul havalı kişlerim Син минем өчен әтием, иң зур терәк дөньяда. Бәхетле бул, сәламәт бул, минем теләгем сиңа. Сен ышанасыңмы һәрбер сулышыңа? Синең белән килә анасы. Кичен күзем йомып, таңнарда уянып, иннәренә башым саласың. Энегейlerinin kadirin bilip yaşayıp Enegeylerinin kadiri kalmasın Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти-әни булу шатлыгыннан дулкынлана йөрәк тибеше. Жаным, жаным, жаным дип җырлый Оксана Мөхәммәдиева. Кемгә багышлап җырлый икән ул бу җырын? Әйдәгез ачыклап китик. Күл өстендә парлап йөзә ак кошлар. Синең белән дип язылган язмышлар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Бик тә бәхетле бар. Су буенда камышлар. Синең янда тарала бар сагышлар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Кырказының камышлыкта ыясы. Күңелемнең юк бит сине уйлап туясы. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар.
Финал өлеше дә якынлашты. Димәк, саубуллашыр вакыт. 1 сәгать дәвамында лаеклы урыннарны тапшырдым мин Юлия Зарга. Исән сау булыгыз.